أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah subhanahu wa ta'alaga bizning hamd sanalarimiz nasib bo'lsin, erishsin. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga hayratularimizdan chiqqan salovat sharifalarimiz erisha kursin. Alloh taolo bizning salamlarimizni anga yetkazsin. Alloh subhanahu wa ta'ala shu juma kunlarimizni barakatli, muborak qilib, ibodatlarimizni qabul qilsin, gunohlarimizni g'afo aylasin. Alloh taolo bizning so'zlarimizni o'timli qilsin, o'rinlarimizni darajali, ilkinlarimizni tinch, g'ayralarimizni tegiz, bog'larimizni tavfiqli, mehribonli hamda endi shu dunyolikda da oxiratda da Alloh taolo bizga baxtlarni erishirga nasib etsin. Muhtaram qardoshlar, bugun Alloh bersa sizlarga bittasi so'zimiz bo'lar, azrakkina adab axloq turida, shaxsan endi payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamning adab ham axloqi turida. Mana shuning aning axloqi orqali musulmon axloqi nindi bularga tegish ekanini anglab ketarmiz. Shulay bit albatta endi ko'pmedir ko'lamda nindidir çalımlarda bitinisini albatta biz endi silab bitira olmaymiz, lekin to'layim o'zimizga bir fikrlaw bo'lsin uchun. Hamda endi o'zimizga da mana shu aning o'rnagida nechik o'zimizni tutarga kerak ekanini shulay bit azrakkina shulay anglab ketirmiz. Muhtaram qardoshlar, adab ham axloq shu yer yuzida muomalaning negizi. Muomalaning negizi adab axloq. Bunga ko'ra mana shu bizning kun ko'rishda olib borgan butun ishlarimiz. Bunga ko'ra сөйләшүдә, o'zingni tutуда, bunga ko'ra ихтирамда, shulay bit. Bunga ko'ra кешегә ярдәм итүдә, bunga ko'ra shu butun munosabatlar, adab axloq. Һәм инде axloq degan narsani ул bizning ko'ngilibizdan kela turgan bir xuluq. Axloq deymiz, xuluq. Xuluq ул birlik сан, axloq ko'plik сан. Ягъни синең xulqың нинди? Кешегә карата. Син үзеңне ничек тотасың? Кешегә карата. Һәм моның әһәмияте дә шунда, син кешегә нинди мөнәсәбәттә булсаң, кеше сине шулай кабул итәчәк. Һәм синең мөнәсәбәтеңгә карап, башка кешеләрнең дә сиңа карата мөнәсәбәте барлыкка килә. Әхлагыңга карап, эшең барырга, бармаска мөмкин. Сүзең үтәргә, үтмәскә мөмкин. Дәрәҗәле булмаска мөмкинсең. Әхлагыңга карап. Әхлак бу дөньяда күп нәрсәне хәл итә. Кай вакытта белеме булмаган кешеләр дә зур дәрәҗәгә ирешәләр әхлак белән. Кай вакытта белемнәре күп булып та әхлагы булмау сәбәпле кеше бер урында утыра алмый, тоткарлана алмый. Яратмыйлар аны. Әхлагы начар, хылкы начар. Менә шуңа күрә әдәп әхлак дигән әйбер, мөхтәрәм кардәшләр, ул менә шу җир йөзендә арабызда безгә күп нәрсәгә ярдәм итә торган әйбер. Һәм мөхтәрәм кардәшләр, әдәп әхлак үзгәрә синең йөрәгең үзгәрү белән. Йөрәгеңдә иман булса, тышында да иман була. Йөрәгеңдә иман булмаса, тышыңга да күренми ул. Татар халкы нәрсә ди? Май чүлмәге тышыннан беленә. Ягъни ичендә бер нәрсә булса, аның барбер тышына чыга, кирнәкәнгә. Кешенең дә менә шулай. Әхлагы яхшы булса, димәк, ичендә бар игелек, изгелек, бар иман. Һәм шушы чагыла башлый. Әгәр дә кешенең инде әхлагы начар икән, димәк, күңелендә иман киреп бетмәгән. Яки бу иман аның йөрәгенә үзгәреш кертә алмый. Чөнки йөрәге кабул итеп бетерә алмый бу әйберне. Менә без әйтәбез шулай бит инде, Коръән Кәримдә әйтелә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Инна-ссалата танха анил-фахша'i вал-мункар. Намаз кешене фәхишлектән, бузыклыктан тыя ди. Нәрсә дигән сүз? Намаз укыган кеше иман белән, ихлас белән, димәк, фәхишлектән һәм начарлыктан ул тыела. Тыелмый икән, димәк, намазында кимчелек бар. Намазы ихлас түгел, камил түгел. Ни өчен намазы тыймый аны бу әйбердән? Икенче бер юлы Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллямга килеп зарланалар. Фәлән кеше карак диләр. Пәйгамбәрбез саллаллаһу ул намаз укыймы ди? Әйе укый ди. Тимәк заңга ди. Тиздән намазы аны караклыктан туктатачак ди. Ул бит әйтми, китерегез, колын чабыгыз, тегеләй булай. Беләләр, менә җәмгыятьтә шулай бит, мәсәлән, фәлән кешенең менә бөтен кеше белән зиначы икән, кулыннан тоткан кеше юк. Була бер кыз мәсәлән, яки янда бер егет зиначы икәне билгеле бөтен кешегә. Ләкин кулдан тотканнары юк аны.
Жаза беріп булмый аңа. Шахидләр юк, ниләр юк, ләкин бөтен кеше белә эчтән генә инде. Шуңа күрә аңа кыз да бирмиләр, андый кешене кияүгә дә алмыйлар. Ләкин менә шушы кеше мәсәлән намаз укый башлады ди. Файдасы юк, тегеләй булай, ул бит инде фәлән дип сүгергә кирәкми. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, намаз укысын ди, тиздән намазы аны тыячак. Менә шушы начарлыгыннан ди. Шуңа күрә дә ихлас белән кылынган гыйбадәт, тоткан ураза, кылган намаз ул кешегә тәэсир итми калмый. Кешеләрнең үзләренең сизгәннәре дә бардыр. Мәсәлән, бар бездә егетләр, әле генә дингә килгән егетләр бар. Намаз да укыйлар, зина да кылалар. Ләкин бер заман намаз укып йөри торгаштан бер заман әйтәләр. Минем зина кыласым килмей бүтән диләр. Әллә ничек шунда диләр. Ләззәтен, рәхәтен тапмыйм диләр. Ни өчен? Намазы күңеленә тәэсир иткән. Хәзер ул гынахтан ләззәт, рәхәт тапмый элекеге кебек. Шуңа күрә дә менә бу гыйбадәт тәэсир итә икән синең халкыңа, димәк, гыйбадәт йөрәгеңгә кергән. Тәэсир итмәсә физкультура кыласың. Димәк, әле киреп бетмәгән ул синең күңелеңгә. Менә шуңа күрә әхлак бик тыгыз бәйле кешенең гыйбадәте белән, иманы белән. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм шуңа күрә әйтә дә, кыямәт көнендә миңа иң якыныгыз кем булыр ди? Кемнең әхлагы әйбәт ди. Кемнең әхлагы әйбәт, ул миңа миңа иң якыны булыр ди. Чөнки, димәк, әхлагы әйбәт булса, аның гыйбадәте дә әйбәт. Аның иманы да дөрес. Әхлагы әйбәт булса. Шуның белән ул камилләштергән әхлагын. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм үзе дә үзенең әхлагын, холкын гел яхшыртуны сораган Аллаһ Тәгаләдән. Дуга кыла торган булган: "Аллаһумма ахсанта халqi fa ahsin khuluqi." Я Рабби, син минем тышкы кыяфәтемне матур иттең ди, инде холкымны, ички кыяфәтемне матур ит ди. Адәм балалары тышкы яктан караганда бөтенесе бер чама. Менә мин моннан карыйм бөтенегезгә шулай, бөтенегез дә бер чама. Матурлык бер чама. Менә монсы артык, монсы ким дип әйтеп булмый. Һәрбер кешенең үз матурлыгы. Монда камилләштереп булмый инде. Бу әйбердә. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләгә әйтәбез: "Аллаһумма ахсанта халqi." Минем тышкы ягымны син инде матур иттең. Мин камил. Ләкин ички як бездән тора. Менә аны без камилләштерә алабыз. Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз, камилләштер дип, шуның өстендә эшлибез. Ички холык. Ички холыкны шымартырга була чиксез. Чиксез кеше камиллеккә омтылырга мөмкин ички яктан, холык ягыннан. Тышкы яктан кагылырга кирәк булмаган әйберләр бар. Менә кызлар хәзер бит теге матур кызлар. Үзләрен үзгәртә башлыйлар да бозып җибәрәләр. Бозып җибәрәләр. Монда әйбер тутыралар, аллергия китә, тегесе китә, күпереп китә, артыгы белән шулай бит. Анда бер хатын операция ясаткан, бите отказ биргән. Елмая алмый, берничә алмый, җылый алмый, күз яше чыкмый, каткан бите. Нәрсәгә? Матур булган, булай да ул шулай бит, тагын да матуррак кирәк булган аңа. Без аны бозып җибәрергә мөмкин без. Тышкы ягыбыз, әлхәмдүлилләh, безнең. Кай вакытта чәч кыйлганга борчылабыз, шулай бит. Чәч кыйлганга борчыларга кирәк, менә Джейсон Стэтхэмның чәче юк бит. Бөтен кеше аны матур ди. Шулай бит. Без хәзер инде шуңа борчылабыз, ләкин борчылырга кирәк әйбер түгел, мөхтәрәм кардәшләр. Һәрбер кешенең үзенең шушы тышкы матурлыгы, әмма ички матурлык шуның өстендә без эшләргә тиеш. Бүгенге заманда, бүгенге дөньяда кеше тышкы матурлыкка әһәмият бирә, ичкегә түгел. Ичкесе кешенең бузылып бетте, чиреп бетте. Бузылып кына түгел, чиреп бетте. Менә хәзер телевизорны кушып карагыз, күптән карамагансыздыр инде шулай. Телевизорга ачыктан-ачык сүгенә башладылар. Элек юк иде бит бу. Элек юк иде. Хәзер киноларда, тапшыруларда, ниндидер артистлар чыгыш ясаганда ачыктан-ачык сүгенәләр. Бөтен сүзне кулланалар. Элек теге с хәрефеннән башланган ана эт сүзен әйтергә рөхсәт итәләр иде, чөнки ул әдәби сүз дип әйтәләр иде. Ана этнең исеме шул инде аның, шулай бит, әдәби сүз диләр иде. Хәзер башка сүзләрне кулланырга, элек аны пи дип теге каплыйлар, хәзер каплап тормыйлар. Ачыктан-ачык. Бузыклык, ягъни менә бу ички бузыклык, ул хәзер бик киң таралды. Тышкы яктан кешеләр матур, чиста, карап кына торалар, үзләрен шулай тарыйлар, чәчләрен тегесе монсы. Шуңа күрә дә безнең динебез нәрсәгә игътибар итәргә куша? Ул тышкы якты әхсән дип, всё. Тышкы як безнең всё нормаль әйбәт. Холыкны үзгәрт дип сорый Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм.
Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә торган була: "Аллаһумма инни аъудhu бика мин мункаратил ахлак". Я Рабби, сакла мине бызык хылыктан. Хылыкның бызык чалымнарыннан, начарлыкларыннан. Минем хылкым әйбәт булсын, матур булсын диде. Ничек уйлыйсыз, Аллаһ Тәгалә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям дугасын кабул иттеме икән? Әлбәттә, кабул итте. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллямның хылкы иң камил хылык иде. Иң камил хылыклардан иде. Һәм Коръән аның хылкы иде. Гайша радиллаһу анһадан сораганда, аның хылкы нинди иде дигәч, кана хулукул Коръән ди. Аның хылкы Коръән иде ди. Гайша радиллаһу анһа әйтә. Коръәндә менә нәрсә укысагыз ди, яхшы әйбер турында бөтенесе Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллямдә бар ди. Без Коръәндә нәрсә укыйбыз? Бисмиллаһир рахманир рахим. Хузил афва вa'мур бил урфи ва a'рид ганил җаһилин. Мәсәлән, эш киңәш бирә Аллаһ Тәгалә. Кешеләрне гафу ит, изгелеккә чакыр, наданнар белән чалма. Менә бүгенге көндә безгә җитми бит бу әйбер. Бүгенге көндә безгә җитми торган киңәшләр. Кешеләрне гафу ит, ачу саклама. Кай вакытта мөселманнар ачу саклыйлар бер-берсенә. Бер мәчеткә йөрми башлыйлар. Юл мәчеткә бармыйм, анда фәлән кеше анда ди. Бер туганнар бер-берсен яратмыйлар. Анда ярар теге мөселман гына түгел, бер туганнар. Ата-аналары белән кычкырышып, ачу сакланышып йөргән кешеләр бар. Пәйгамбәрбезгә саллаллаһу алейһи ва сәллямгә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Хузил гаф". Гафуны ал үзеңгә корал итеп, гафу ит. Ачу саклама. Йөртмә йөрәгеңдә. Төннәр буе уйлап ятма аның турында. Күргән сайын давлениең күтәрелеп, каның кыздырма. Гафу ит, тынычлан. Бүген кеше интегә бүген нәрсәдән? Йөрәк авырулары, давлениедан. Аның бер сәбәбе гафу итә алмау. Гафу итә белмәү. Һаман үзеңне шушы халәттә йөртү, кызган халәттә, ачу халәтендә. Гафу ит, тынычлан, ыныт. Кешеләргә изгелек, кешеләрне изгелеккә чакырды. Бу да җитми бүгенге көндә. Бер-береңне изгелеккә чакыру җитми. Яхшылыкка чакыру җитми. Сүгү бар, ләкин яхшылыкка чакыру юк. Ачулану бар. Син фәлән, син тегән, син дретлай тегел, син тегеләй. Албит икесе әйбер. Ачулану бер нәрсә ул. Яхшылыкка чакыру икенче әйбер. Әйдәле менә булай эшлик әле. Әйдәле менә булай ит әле. Менә булай итсәң әйбәтрәк була дип. Бу бит икенче төрле. Адым икенче төрле монда. Һәм бер-береңне яхшылыкка чакыргач, яхшылык тарала җир йөзендә. Изгелек тарала җир йөзендә. Һәм соңгысы шулай бит өчесе, икенчесе бик җитми ва a'рид ганил җаһилин. Наданнар белән булышма. Бүгенге көндә ул наданнар белән бәхәсләшеп, сүз алышып беләсезме, күп вакыт үтә. Калдыр да кит син аны. Файдасы юк аның. Мин бүгенге көндә бер генә наданны да фикереннән кайтарганым юк. Күпме кеше белән сөйләшеп, аралашып, бер генә надан кешене дә фикереннән кире кайтарганым юк бүгенге көндә. Ул ахыр чиктә, "Әйе, хәзрәт, син дөрес әйтәсең" дип миңа әйткәннәр юк бер наданның да. Мин синең белән килешәм, синең дәлилләреңә мин риза дип әйткән кеше юк. Кай вакытта берсенә сөйлим. Әле менә күптән түгел генә. Кичә генә дип әйтергә була инде. Сөйлим. Коръәннән дәлил китерәм, хадистән дәлил китерәм, галимнәр сүзләрен дәлил китерәм, галимнәрнең иҗма берләшеп чыгарган хакимнәрен дәлил китерәм. Ул аны кабул итеп, мөселман кешесе ул аны кабул итә алмый. Ул һаман үзенекен сөйли. Мин әйтәм, бу бит инде мин дәлилләр китердем бит инде. Дәлил китергәчтен син яки контр дәлил китерергә тиеш, яки кабул итәргә тиеш. Контр дәлилең юк икән, кабул итү генә кала. Монда бүтән фикер юк. Монда синең фикерең була алмый, Алла фикере, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям фикере, галимнәр фикере алдында синең үз фикерең була алмый. Мөмкин түгел ул. Син үз фикереңне куярга тиеш, артка, бетте. Шуңа күрә бу очракта нәрсә кала? Бәхәсләшмә, кит аның яныннан. Нервыңны бетермә, саулык, сәламәтлегеңне бетермә, шулай бит, вакытыңны бетермә. Бу вакытыңны багышла син нормаль кешегә, шулай бит инде. Әле бер кыз килде монда бер көнне. Сорау бирә. Мин дә менә бер ай элек кенә шәһадәт сүзләрен әйттем ди, аңлап ди, татар кызы. Хәзер яратып йөргән рус егете бар аның, христиан. Аңа кияүгә чыгасы килгән, ләкин инде чыга алмый хәзер. Мөселман булгачтын, шулай бит. Килде, бер сәгать без аның белән утырдык, сөйләшеп инде, аңлаштык, шәһадәт сүзләрен, иманга килүне.
Бу егет иманга килмәсә нәрсә була, шулай килсә нәрсә була, шуларны сөйләштек. Бөтенесен аңлый. Бөтенесен аңлый. Ул әйтә, мин ди иманга килмәсә аңа кияүгә чыкмыйм ди. Әйтәм, дөрес. Чыкмам әйтәм. Соңгы мәхәббәтең түгел. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, Аллаһ ризалыгы өчен бер нәрсәдән баш тартсагыз ди, Аллаһ Тәгалә аны башка яхшы әйбер белән алыштырыр ди. Аллаһ ризалыгы өчен баш тартсаң, бер әйбердән, Аллаһ Тәгалә яхшыракны бирәчәк сиңа. Яхшыракны бирәчәк. Инде шулай дидем дә, минем күңелем тыныч ди бу кыз әйтә. Ул әйтми, мин барыбер чыгам, мәхәббәт ярату дип әйтми, аңлады. Шуннан соң киткәндә нәрсә ди? Мин дә бер 3 сәгать утырырбыз дип уйлаган идем сөйләшеп ди. Минем сорауларым күп иде ди, сез бөтенесенә җавап бирдегез, бер 3 сәгать утырырмын дип уйлаган идем ди. Әйтәм, нишләп 3 сәгать утырмадык соң бер генә сәгать дим. Аңлыйсызмы әйтә? Беләсеңме нишләп дим? Нишләп ди? Чөнки син миңа сорау белән килдең һәм минем җавабыма канәгать булдың. Син минем белән бәхәсләшергә килмәдең, үзеңнең фикереңне миңа җиткезергә килмәдең, син соравыңа җавап эзләп килдең. Әгәр дә син үз фикереңне миңа җиткезергә килсәң, бәхәсләшергә 3 сәгатьтә, 5 сәгатьтә җитми. Һаман бер әйбернең бер балык башын чәйнәп утырасың. Булай сорау бирдең, җавап алдың, канәгать. Сорау бирдең, җавап алдың, канәгать. Вакыт тиз бара. Бәхәсләшкән, юк, мин риза түгел, нишләп алай, нишләп булай, тегеләй, менә мин Коръәннең бу аяты белән риза түгел, бу хадис белән риза түгел дип утыра башласаң, анда ярты хәбәрең дә җитми. Шуңа күрә дә андый кеше булса, ва агрид ганил җахилин. Ирак бул наданнардан. Ирак бул. Кирәкми шулай бит нервыңны, вакытыңны бетермә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең шулай бит хылкы тагын нинди иде? Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, бисмиллаһир-рахманир-рахим. Инна Аллаһ я'муру бил-'адли вал-ихсани ва ита'i зил-курба ва янха 'анил фахша'i вал-мункар вал-баги. Буларның бөтенесен Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм үти иде. Гаделлекне Аллаһ Тәгалә сезгә әмер итә, гаделлекне, al-ihsan, шулай бит изгелекне, ва ита'i зил-курба, якын кардәшеңгә булышу, нәрсәдер бирү, шулай бит, фахишлектән тыю, начарлыктан тыю, бозыклыктан тыю ди. Буларның бөтенесе Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмдә бар иде. Гаделлек. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, минем кызым Фатима урласа, мин аның да кулын кисәм ди. Әле бер көнне бу инде әзрәктәге сәясиерәк булса да, инде бер апа белән сөйләшеп утырабыз. Ул апа әйтә, менә бит инде Донбасста референдум булгачтан, ул әйтә, аларның референдум үткәрергә хаклары бар ди. Аларның ди иреклек яуларга хаклары бар ди. Бу апа әйтә инде. Рус апасы. Мин әйтәм, татарларның бар микән соң андый хаклары? Шундый провокацион сорау, шулай бит инде. Авызы жабылды. Юк ди, татарларга ярамый ди, мәйтәм нишләп, тегендә ярагач монда ярамый. Закон, канун бу җир йөзендә эшли, бөтен кешегә кагылырга тиеш. Бер кешегә кагылмый икән, бу гаделлек түгел бу. Тегендә кагылса, монда да кагыла. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтми бит. Менә бу урласа кулын кисәм, но минем кызым урласа, кисмим дип әйтми. Закон бөтен кешегә бер тигез. Әгәр дә теге урласа кулын кисәм ди. Минем кызым урласа, аныкын да кисәм ди. Чөнки ул да җинаятчы булып чыга. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм монда гаделлектә тигезлек күрә, шулай бит. Ул әйтми, монсы булай ди. Закон бөтен кешегә тигез. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм үзе дә законга тигез икәнен күрсәтә. Шулай бит, берсендә сугыш вакытында гаскәрне тизегән вакытта ук белән тизә. Кырсакларына суга, берсенең кырсагы чыгып тора. Бер сахабаның кырсагына суга кертти. Ул әйтә, авыртты миңа ди. Миңа авыртты ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, гафу итти. Күлмәген күтәрә дә, ачуыңны ал миннән ди, сук миңа ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә. Русларда нәрсә диләр? Терпи, казак, атаманым будешь диләр. Шулай бит. Анда извини, отомсти демиләр, шулай бит. Терпи, казак, атаманым будешь диләр. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, сук миңа ди. Бу кеше нәрсә ди? Килә дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм кырсагын үбеп ала. Расулаллаһ ди, миңа авыртмады ди. Мин синең шушы эшне эшләвеңне теләдем ди. Бүген үләсе булсам, синең кырсагыңны үбеп, минем тәнем синең тәнеңгә тоташкан хәлдә үләсем килә ди. Бу сугышта шаһит булып китә ул. Бу гаделлек шулай бит. Гаделлек бөтен кешегә кагыла.
Президент полководец қадақа қыла, Пейғамбарымыз саллаллаху алейхи ол уақытта главнокомандующий бұл ғаскарды. Терпи деп айтме шулай бе. Өшіңні ал меннен де. Шоңа көре ғаділлік, изгілік шулай бе. Аның хылқында бола Пейғамбарымыз саллаллаху алейхи. Міне бұл біздің үшін шулай бір өрнек болып тұрға тиіш мұхтарам мұсылман қардашлар. Иншаллах енді рус тілінде сөйлеп кетербіз. Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами говорим о нравственных качествах посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Естественно, не про все нравственные качества, тезис какой-то, базис какой-то, да, мы с вами сегодня рассмотрим примеры определенные. Мы должны понимать, что пророк, саллаллаху алейхи вассалям, был примером для нас во всем. И то, что он делал, мы должны стараться делать. Самое главное, что мы должны повторять за пророком, саллаллаху алейхи вассалям, это его ахляк. Это его нравственность. Потому что намазы, ураза и так далее, вот в этих вещах мы не можем не сделать ничего лишнего, кроме того, что делал пророк, саллаллаху алейхи или все остальные. В намазах мы не можем соревноваться. Вот, например, стоят два человека, киям. Они, такбир сказали, стоят, вот киям. Можем ли мы соревноваться в кияме? Вот все, встали в позу, так скажем, да? Можем ли мы в этом соревноваться? Можем устраивать конкурс. У кого лучше киям? Кто прямее? Ходить там с этим штангенциркулем, да, и так далее, там с этими... Смотреть, ага, миллиметр, сантиметр, а вот этот прямее он выиграл. Нет. Киям он у всех один. Садждя есть какой-нибудь там конкурс, да, кто лучше садждя делает? Кто лучше рукух делает? Нет. Нет такого. Намаз у всех одинаковый. Но качество намаза, ихлас, искренность, оно определяется чем? Твоими внутренними качествами. То есть твоя нравственность – это показатель качества намаза. Не твое стояние. Не то, что ты красиво выглядишь в этом намазе. А что этот намаз дал тебе? Что ты делаешь после намаза? Что ты делаешь после уразы? Что ты делаешь после хаджа? Один из ученых, когда его ученики съездили в хадж, они принесли замзам, там одежды всякие, там мисвак и так далее, таспихи, тюбетейки, подарки привезли. Он спросил, а привезли ли вы более ценные подарки, чем эти? А что можно привезти? Что за подарок? Вы, говорит, привезли нравственность пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Вы были у него в гостях, говорит. Вы привезли нравственность пророка, саллаллаху алейхи вассалям. То есть нематериально что-то. Находясь там, прониклись ли вы его жизнью? Изучали ли, что он делал? Как он делал? И теперь вы готовы это повторить? Или вы привезли вот эти замзамы и так далее, шамаили там и тому подобные вещи? Иногда человек после хаджа вообще не меняется. Некоторые меняются. Они говорят, я другой человек. А некоторые вообще не меняются. Съездили, все. Вот эти поклонения, как они на тебя влияют, это показывает лишь твой ахляк. Как они влияют, поклонения на тебя. Как они повлияли. Ты был вот таким, вот сейчас вот такой. У тебя были какие-то плохие качества, сейчас вот они улучшились. Также, дорогие друзья, ахляк – это инструмент у нас в общениях с людьми. Благодаря ахляку ты можешь стать президентом. И на посту президента ты можешь достичь больших успехов благодаря ахляку. Даже если у тебя знаний мало. Но если у тебя знаний много, опыта много, а ахляка нет, ты можешь прозябать свою жизнь. Ты никому не будешь нужен. Потому что с тобой невозможно. Знания брать у тебя невозможно. Ты постоянно унижаешь. Ты ничего не знаешь, ты тупой, учить не можешь туда-сюда. То есть знания брать у тебя невозможно. Так как можно вытерпеть? Когда у тебя постоянно унижают, да, ты просто уходишь. Ахляк помогает даже в политике. И очень сильно помогает. В отношениях.
Как ты относишься к своему оппоненту. Если ты унижаешь, матом ругаешься там туда-сюда, соответственно, будет отношение к тебе, значит, и к твоей стороне. Значит, и к твоей стороне такое же отношение будет. Например, сейчас очень хвалебные отзывы пришли от Казахстана. Все разом в один голос, да? Как нас встретили казахи, говорят, мы в шоке. Ну, понимаете, туда ринули граждане России, да? На границе их встречали с едой. На границе их с едой встречали. Накормили, их проводили, дали им ночлег, пока на время, пока они ищут себе жилье. Помогали им найти жилье там и так далее. Единичные провокаторы были, их посадили, которые говорили плохо про приезжих. Единичные. В основном народ как встретил. И вот из этого складывается отношение ко всей стране. Ты говоришь, вот это вот такая страна, такие люди. Что делали казахи, когда, например, туда сослали чеченцев? Слышали, наверное, да? Во-первых, их сослали в безжизненные места, степи, долины, чтобы они там, умерли, можно сказать. А их туда привезли как преступников. Их кормить нельзя было. Кормить их нельзя было. То есть их нельзя было туда, хлеб им давать, еще что-то. Что делали казахи? Там не только чеченцы были, другие там народы были репрессированные, были там даже люди. Они со словами, плохими словами кидали в них камни. Маленькие камушки кидали. Ах, вы такие там предатели там, против советской власти там и так далее. Эти люди обижались, когда на них прилетали камни. Но потом, когда посмотрели, это оказалось не камни. Это маленькие сырные шарики. Знаете, в Средней Азии есть такие шарики такие, да? Они плотные, они соленые, они очень сытные. Когда они заметили, что это не камни, потихоньку начали их подбирать, кушать, и тем самым сохранили себе жизнь. Нельзя было хлеб, мясо давать там, да? Запрещено было. Как они сделали помощь, как они оказали? Это охранники думают, что они камни кидают. Он действительно, он такой жесткий, как камень. Но его можно целый день сосать. И еда там, и все там, и так далее. Но это помогло им выжить. Потом они поняли, они уже не обижались, радовались, что на них кидают. Да? Вот такая помощь была, дорогие друзья. И все эти помнят эту помощь. Поэтому, естественно, складывается такое впечатление о народе вот именно из ахляка. Почему вот русскоязычных, не только русских, да, недолюбливают за рубежом? Ну, ахляк такой. Ахляк такой. Вот один человек мне говорит, я хожу, говорит, за рубежом, украинцы, говорит, ругают русских. Женщины там ругают. Я, говорит, слушаю, ходил, говорит, что-то, говорит, это надоело, говорит, я подошел, говорит, и сказал, если, говорит, еще раз будете ругать, я, говорит, вас побью всех. Я, говорит, всех побью. И что, начали любить русских языков после этого, русскоязычных? Он исправил ситуацию? Нет, конечно. Это ахляк. Чтобы исправить, что надо делать? Аллах Та'аля в Коране говорит, бисмиллахи рахмани рахим, «Идфа' биллати хия ахсан, фа ида аллади бейника ва бейнаху адаватун кааннама валиюн хамим». Ты оплати наилучшим. Ты оплати им наилучшим. То есть, ответ дай еще лучше что-то. Если, говорит, между ними, между тобой будет вражда, возможно, вы станете друзьями. Вот этих людей, кто тебя ругал, ты уступи им шезлонг на отдыхе. Открой дверь, когда они заходят. Подай им что-то, да? Они тебя ругают, а ты вот это делаешь. Ведь пророк, саллаллаху алейхи вассалям, так делал. Вы думаете, его не ругали? Его и ругали, и проклинали, и все делали. И били, Душили пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Как душили, после этого уже, когда около Кахбы душили его, он уже не выдержал, он говорит, о Аллах,
о Аллах, накажи, говорит, там, Гутбу ибн Шайба там, и так далее, Абу Джахля там, и так далее, перечислил. И по именам, и они все опешили. Они сказали: хватит, хватит, о Мухаммад, хватит. То есть, когда дуга начал делать уже, видите, насколько ему было плохо, что он дуга начал делать. Все они были убиты в битве при Бадре, эти люди. А такую дуга делал пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, уже когда доходил до предела, когда ничего не помогало. А до этого пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, использовал самые хорошие приемы. К нему ни у кого претензий не было. Даже врагам говорили: иди пророку, саллаллаху алейхи ва саллям, попроси прощения, он прощает. Не говорили там: не появляйся перед ним, он тебя убьет. Нет, иди к нему, попроси прощения, он прощает. Когда Икрима, сын Абу Джахля, убежал, жена его догнала у моря и говорит: вернись, говорит, прими ислам, попроси прощения, пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, тебя простит. И простил. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, пришел, пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, простил все, говорит. Все, что было, говорит, до ислама, это не считается. Он всегда платил наилучшим пророку, саллаллаху алейхи ва саллям. Отвечал наилучшим, он не грубил, не кричал. Он отвечал наилучшим. Ты сам такой, такого не было. Сам иди туда же там, ты сам козел, и такого не было. Он отвечал наилучшим. Поэтому, дорогие друзья, это действенный способ подружиться. Другой способ ведет только к вражде. Когда ты отвечаешь тем же, это ведет к вражде. Поэтому Аллах Та'аля говорил: «Ва иннака ля хулукин азим». Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, говорил: да, ты обладаешь наивысшим нравом. Аллах Та'аля говорит: ты обладаешь наивысшим нравом, нравственными качествами. Это пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, он обладал, алхамдулилля, у него были помощники, естественно. Был прямой контакт с Джибраилем, алейхиссалям, сердце было очищено. Но если мы хотя бы на чуть-чуть для себя возьмем на вооружение его ахляк, конечно же, было бы намного лучше. Чего нам не хватает, дорогие друзья, особенно между собой, так это мягкости не хватает. Все дело пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, продвигалось благодаря мягкости. Вот говорят там: добро с кулаками. Ну, это не исламский принцип. Кто это придумал, я не знаю, но это не исламский принцип. Добро с кулаками. С кулаками это для защиты, да, момент такой есть. Но добро, оно всегда идет с мягкостью. С кулаками ты ничего не объяснишь человеку. Ты к себе его не повернешь. А благодаря мягкости ты можешь это сделать. Поэтому пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит: Аллах Та'аля говорит: бисмиллахи рахмани рахим, فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. По милости Аллаха, говорит, ты был мягок с ними. Если бы ты был жестким, жестоким, они бы отвернулись от тебя. К мягкому всегда тянешься, к нежному всегда тянешься. Кто вот красиво, добро разговаривает, всегда хочется с ним общаться. Иногда говорят, вот, когда приглашают хазратов, этого, говорит, это не отправляй, говорит, мне говорят. Я говорю: почему? Он, говорит, ругает и пугает. Он, говорит, ругает и пугает. А пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, же говорил, да? Абширу, радуйте. Яссиру, облегчайте. Валя тугассиру, не усложняйте, да? И действительно, у человека есть такая натура. Он любит, когда его радует. А когда ругают и пугают, он не любит человека. Он говорит: этого не присылайте. Или сейчас уже говорят: бабаев не присылайте. Говорят часто. Почему? Бабаи, говорит, ругают. Платье не то, платок не то, это не так сидишь, это не так говоришь, это все такое поколение, и дети у вас такие, почему они по-русски, почему они по-татарски, почему это, почему все. Ну ты впервые их видишь. И вместо того, чтобы наладить контакт, ты вот все им высказал, что это, фактически конченые люди это, да, по твоим словам. У них будущего нет, по твоим словам. У них дома собака, на стене портреты, намаз не читают, все раздеты, дети невоспитанные, все. И ты дуа сделал, деньги взял, покушал и ушел.
Они остались уже с этим, да, грузом, так скажем. Что это было? Друг на друга смотрят, что это было? Нас оскорбили за наши же деньги, да? Иногда уж я оправдываю, я говорю, если бы вот они вам это не сказали, вы бы не узнали. Иногда уж я Бабаев оправдываю, действительно. Иногда нужно жестко сказать, ну, чтобы порядок. Но когда есть контакт и любовь, и когда уже это не вызывает чувство агрессии, а вызывает благородный трепет. А когда нет контакта, это просто скажут тебе, больше не приходи. И все. Когда есть контакт налажен уже, вот своему внуку ты можешь сказать немножко пожестче. Контакт есть, он уже тебя любит. Поэтому изначально идет, естественно, мягкость. И пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, был мягок, всегда приветствовал первым сахабов, подвижников, всегда первым подавал руку. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, он всегда стремился делать первый шаг во всем. Что-то было, угощал. Если у него что-то было, он снимал с себя, отдавал. У себя ничего не держал. Постоянно. Когда, вы знаете, около мечети всегда жили бедные. 70 человек было в среднем, постоянно там жили. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, после намаза всегда говорил, кто сколько возьмет бедных к себе, чтобы их накормить. Он говорил, он всегда с собой брал, сам сначала брал, потом говорит, я всех не могу, не хватает, возьмите вы тоже кого-нибудь. 5-10 человек он всегда с собой взял накормить. Конечно, как такого человека не любить, когда этот человек мягок с тобой, добр с тобой и жертвует собой для тебя, ради тебя. И поэтому дает нам такой вот урок пророк, саллаллаху алейхи ва саллям. Поэтому вот не хватает, мне кажется, этого сегодня не только мусульманам, а всему миру не хватает вот этого. Вот всему миру не хватает. Соответственно, если бы мы применяли хотя бы вот эти два правила, отвечай наилучшим и будь мягок, мы бы добились, мне кажется, очень больших успехов, дорогие друзья. Очень больших успехов мы бы добились. В исламе, как мусульмане и в дахвате. Иншаллах, пусть пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, будет для нас примером во всем, а в первую очередь именно в нравственных качествах. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.